18 ноябрь, якшәмбе көн авылга кайттык. Әткәй утыра. Әткәй пока башы, зихне, әлхәмдүлилlah, 80 ничә яшь әткәй сиңа? 83 белән барам, 6 ай бар. Менә әлхәмдүлилlah 83 белән бара. Тагын инде исән, зихне яхшы, Аллага шөкер. Бүтән нәрсәне белә. Әткәй, менә безнең әсәкәй бабайлар турында сөйләле. Ничек фамилиялары иде, исемнәре ничек иде аларның? Ниндирәк кешеләр иделәр? Нәрсә белән шөгыльләнгәннәр? Алар битеп муллалар ие. Барсы да Мәхтүмҗановлар фамилияләре. Нәрсәң? Фамилияләре Мәхтүмҗанов. Үзләре мулла булганнар. Алып киткәннәр сөргөнгә, сөргөндә булганнар. Ссылкага җибәргәннәр, Мәхтүмҗановлар. Ике брат. Исемнәре ничек? Берсе Газизҗан, берсе Нурмөхәммәд. Ул абзыйларның балалары калган инде. Балалары бар ие. Мөхәммәдҗан ахыры. Аларның балалары Гомәр. Аннан Салават. Аннан Гаяр. Асма, Асия. Асия нидәмнән уйда кияүдә. Связьләрне тоттыгызмы әсәкәй бабайлар белән безнең? Йөрештек без инде 3-нче, 4-нче буыннарга киткән инде алар белән. Йөрешкәндә үк. Әйе, йөрешкәндә. Йөрештек бик яхшы. Бик бер чорда гына үлеп тә биттеләр. Шулаймы? Әйе. Бер малайларын Афганнан кайтардылар. Әйтәләр, шушы Афганнан кайткан малай урамы исеменә урам исеме бирелгән. Фамилия ничек? Улица Мәхтүмҗанова. Улица Мәхтүмҗанова, да? Әйе. Фәрит Мәхтүмҗанов урамы дип. Ул да вафат булганмы инде шунда? Әйе. Афганистанда. Аннан соң кызлары бар иде Мәсгуд абыйның. Ни исемне син белмисеңме? Уныттым инде. Ул да тиз генә үлеп китте. Укып йөридер иде. Менә без хәзер инде шушы әсәкәй бабайлар дип сөйлисездән ишетеп сөйләгәннәр буенча беләбез дә. Ну, мин шул әсәкәй бабайларга кем буладыр исән Бугырстандагы Җәмил апа? Җәмил апа шушы Нурмөхәммәд бабайның кызы. Да ты что, шулаймы? Әйе. Аннан Халим апа бар иде. Но бит Нурмөхәммәд бабай бик галим кеше булган диләр, бик ученый кеше булган диләр. Җәмил апа бит бик дингә мәхәббәтле түгел кебек алай. Юк. Ничек ул алай булган менә? Мулла хәзрәт. Муллаларда гел шулайрак бит инде ул. Шулаймы? Әйе. Менә анда ниләр? Әлфия апа авылда. Ну, Әминә апа бар иде. Әткәй әйтәләр бит, мулла ул шәм кебек диләр. Кешеләргә юл яктыртам дип үзен яндыра диләр. Шул кешеләргә иреп, вагаз сөйләп, мәчеттә гел утырып, тегендә монда үз семьясына вакыт калмагандыр инде. Шулайдыр. Әйе, гел теге востребованный кеше булып. Ярый, әткәй, Аллаһның рәхмәте яусын, бер истәлек булып калсын әле.